Россиянең авыл хуҗалыгы предприятиеләре җитәкчеләре һәм белгечләре Мөслимнең иген кырларын үз күзләре белән күреп тәҗрибә тупларга килде. Мөслим районы башлыгы Альберт Хужин, Август компаниясе генераль директоры Михаил Данилов, Август агро идарәче компаниясе генераль директоры Ойдар Галәветдинов катнашында узган зур чараның пленар өлеше Зифа Басирова исемендәге район мәдәният йортында үтте. Биредә Август компаниясе эш тәҗрибәсе белән бүлеште. По итогам прошлого года, 21-го, 52 с лишним миллиона гектаров Российской Федерации были хотя бы раз обработаны препаратами фирмы «Август». Фирма «Август» в силу своих возможностей, в силу своих компетенций стоит на страже продовольственной безопасности Российской Федерации и как производитель пестицидов, и теперь как сельхозтоваропроизводитель. Надеюсь, что в плане продовольственной безопасности все у нас будет хорошо. Чараның икенче өлеше басуларда үтте. Кунаклар игенчелектә ресурсларны саклау системасы белән эшләү нәтиҗәләрен күрде. Күргәзмәдә тәкъдим ителгән авыл хуҗалыгы техникасы һәм җиһазлары белән дә танышты. Biz инде Канадаларга, Америкаларга барып, каядыр Аргентиналарга барып, төрле технологиялар өйрәнергә маташабыз. Инде техник белән эшләр, инде яңа усуллар бар микән дибәйме? Монда инде барган көнне Мөслимгә килеп, менә бөтен дөньядагы булган иң алдынгы технологияларны карап, безнең республика шартларына туры китереп эшләнгән әйберләрне карап, өйрәнеп китергә. Минем Август компаниясенә бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Менә безнең районда мондай чаралар оештырып, безнең Мөслимнең дә данын күтәрүләре. Август Мөслим агрофирмасы җирләрендә тәҗрибә мәйданчыклары 2019 елдан бирле эшли. Биредә төрле сортлар, гибридлар перспективасына бәя бирелә. Үсемлекләрне тукландыру схемасы сынала. Бүген 127 кишәрлектә сыналучы тәҗрибә чәчүлекләре кунакларда аеруча зур кызыксыну уятты. Районыбызда 3нче инвестор белән эшлибез дип әйтергә кирәк. Без Золотой Колос, Акбарс холдинг белән инде менә хәзер Август холдингы белән эшли башладык. Мин һәрберсенә тәкъдим итәр идем шулай итеп. Бер кешегә дә курыкмаска кирәк. Гади хуҗалыкмы, фермерлармы? Менә бу передовой әйтергә кирәк. Передовой технологиягә кушылып, мотор иттереп киләчәктә дә безнең гади хуҗалыкларыбызга да тартылырга кирәк. Август Мөслим составында роботлаштырылган заманча сөтчелек фермасы да эшли. 40 көненә килүчеләргә Үрәзмәт товарлыклы сөтчелек комплексы эшчәнлеге белән танышу мөмкинлеге дә тудырылды. Фермага кердек, бөтенләй бер тәртип, бер кем юк. Теге сафтатарча әйткәндә инде исерек скотник та юк, акыручы да юк. Потому что бу уже зур технологиялар, бик технологиялар, хай-тек, высокие технологии. И шуның хәтле күп халыкның килүе нәрсәгә әйбәт кеше өйрәнә бит, шулай бит. Ул бит теге наутил белән эшләмәсә дә, наутил кырындагы әйберләргә күп әйбергә өйрәнә. Август компаниясе мөслимлеләргә зур бүләк ясады. Кич белән кояшлы Акъял зонасында Татарстанның атказанган артистлары Фирдус Тямаев, Гөлназ Сәфәрова һәм Вияхит кавер төркеме зур концерт күрсәтте. Зур амфитеатрда булган тамашаны карарга тирә-як районнардан да кеше бик күп килгән иде. Biz монда Мирас коллективы белән килдек. Безгә шушы Вияхитның үзендә вокаль-инструменталь ансамбль булгач, аның иҗади кухнясы да бик кызык. Беренчедән бу хөрмәт безнең милләтебезгә, хөрмәт кырда эшләүче хезмәткәрләргә. Шуннан да бүген шундый зур бәйрәм оештыру, бигрәк тә соңгы вакытта бик үзегез беләсез җиңелләрдән түгел. Шулай да менә барлык кешеләрен җыеп, менә шушындай зур масштаблы бәйрәмнәр булган сайын безнең милләттәшләребез җыела, төрле регионнардан бергә җыелалар, танышалар, үзләренең кабат гореф-гадәтләрен кабатлыйлар. Киңәшле таркалмасты халкыбыз. Уртаклашыр өчен матур эш тәҗрибәсе бар мөслимлеләрнең. Августның 40 көне фермер хуҗалыкларына да яңача фикерләр, киләчәккә карап эшләргә этәргеч булыр дип ышанып калабыз. Гөлназ Җәлилова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.